Ә һез белә инегезме? Башкорт язма теле һәр вакыт бүгенгечә булмаган. 100 ел элек кенә әле безнең ата-бабаларыбыз төрки телен кулланган. Бүген үткән буындарыбызның язма мирасын янә күтәреп укырга мөмкинчелек бар. Безнең дәресләр гарәп графикаһы менән язылган текстларны укырга өйрәнергә һәм аңларга булышлык итә. Дәресләрдә төрки теле кагыйдәләре менән танышкандан һоң, төрле тарихи текстлар уку менән шөгыльләнәбез. Революцияга тиклем нәшер ителеп килгән Шура журналыннан фрагменттар, халыкта хакланып калган кызыклы кулъязмаларны бергәләп укыйбыз. Шулай ук миңа метрика язулары, борынгы хаттар, шул ук исәптән фронттан килгән хәбәрләрнең копияларын җибәреп торалар. Шулар араһыннан иң кызыклыларын һайлап тәрҗемә итәбез. Бындай тарихи текстлар менән эш итү иң башта тарих менән, ата-бабаларыбызның башыннан үткән төрле вакыйгалар менән якынрак танышырга мөмкинлек бирә. Шулай ук дәрестә катнашучылар һүзләрнең этимологияһын, борынгы лексиканы өйрәнә, иске һүзлектәр менән дә эшләйдер. Шул рәвешле улар телдең ничек үзгәрүе менән таныша, төрки телләрнең эске логикаһын да яхшырак хис итә башлайдыр. Шулай итеп, төрки телле мирасыбызны өйрәнү аша телебез тарихын, халкыбызның үткәнен яхшырак тоеп, якты киләсәккә юл тотайык.